ilk kez Tataristan, Türkiye ve Çuvaşistan'dan 3 sanatçının ortak bir sergisini yapıyoruz. Bunun da anlamlı olduğunu düşünüyorum. Aramızda zaten kültürel bağlar var. Ama bugünün sanatçıları bu bağları geleceğe taşıyabilecek insanlardır. Ben huzurlarınızda tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bize destek veren Tataristan yönetimine ve Kültür Bakanlığı'na da. Бу күргәзмә моның теге яхшылыгы, яктылыгы һәм бүгенге байлыгы шунда, ул дәвам итә торган. Бу татар халкы арасында төрекләр белән 2000 ел безнең бергәләшеп, дуслашып, туганлашып яши торган халыкларның бүген бер бәләкәй генә бер кичәсе. Шуны искә төшерә торган, хәтерне яңарта торган, ниндидер бер яңа фикерләргә китерергә кирәклеген һәм менә бу дуслыкның күпер салу, халыклар арасында, безнең диннәр арасында, яшьләр арасында бигрәк тә бу күпер аркылы йөрү ике яклы булсын иде. Һәм менә бүген шушы өч художникның да карасаң картиналарын, чувашныкын карыйсыңмы, татарныкын Хәмзә Шәриповны карыйсыңмы, яки Турциядән килгән безнең кунагыбызның картиналарын карыйсыңмы, анда идея бер. Без бер халык. Без туганбыз бер булып. Бердәм яшәргә тиеш һәм шунда гына безнең табышыбыз да, киләчәгебез дә.